Безне күрәсез икән, димәк ТМТВда яшьлек тавышы хит парады. Без Эльмир һәм Айгөл Зиянгировлар сезнең белән бергәләп хәзер иң шәп клипларны барлаячакбыз. Иркенләп утырыгыз, без башлыйбыз. Җырчыларның нинди позициядә урнашканын белер алдыннан без башта бер резидентыбызны озатабыз. Бүген хит парадыбыздан Лилия Ягуда Сафар төшеп кала. Достым, сине яңа иҗади җимешләрең белән янәдән хит парадыбызда көтеп калабыз. Хәзер әзерләнегез. Сез иң беренчеләрдән булып чираттагы шедеврны күрәчәксез. Яшьлек тавышында премьера. Сагындырып кына киләсен син, хәтта сайын төшкә керәсен. Әллә миңа җиңел дисеңме син, үзәгемне нигә өзәсен? Сагынуымны басам әле диеп, уйламаска син килмәдең бит иркәм, җилләр генә куйды сыкырап. Уфукларда ялгыз каен кебек күз яшьләре акты чылтырап. Сагынуымны басам әле диеп, уйламаска сине тырышам. Юк йөрәгем түзә алмый диеп, үз-үземне генә алдашам. Сагынуымны басам әле диеп, уйламаска сине тырышам. Юк йөрәгем түзә алмый диеп, үз-үземне генә алдашам, алдашам. Сагынуыма кушылып җырлыйм әле, талга кунганы сайрар кышларда. Таң җилләре бәлки җиткерләр син йөргән алыс юлларда. Сагынуымны басам әле диеп, уйламаска сине тырышам. Юк йөрәгем түзә алмый диеп, үз-үземне генә алдашам. Сагынуымны басам әле диеп, уйламаска сине тырышам. Юк йөрәгем түзә алмый диеп, үз-үземне генә
Дуслар, чираттагы җырчыбыз өчен инде ничәнче атна шактый гына тавышлар килә. Шуңа күрә ул бүген дә безнең хит парадта үз урынын яулый. Каршы алыгыз, Данил Галимов. Нишләргә куркам ялгышлык эшләргә ай зәңгәр күзле сулыккай әсир иттең йөрәгемне матуркай китмисең уйларымнан нишләргә куркам ялгышлык эшләргә тәүге тапкыр сине очратканнан бирле күңелемдә калдың нишләтим инде бер карашың җитте мине яулап алырга ышана алмыйм сине очратуыма күңелемне яуладың уйларымны чуалттың сине уйлап үтә минем иртә таңнарым белмим ничек миңа синсез яшәргә куркам ялгышлык эшләргә ай зәңгәр күзле сулыккай әсир иттең йөрәгемне матуркай китмисең уйларымнан нишләргә куркам ялгышлык эшләргә ай зәңгәр күзле сулыккай әсир иттең йөрәгемне матуркай китмисең уйларымнан нишләргә куркам ялгышлык эшләргә Күзле сулыккай әсир иттең йөрәгемне матуркай китмисең уйларымнан нишләргә куркам ялгышлык эшләргә ай зәңгәр күзле сулыккай әсир иттең йөрәгемне матуркай китмисең уйларымнан нишләргә куркам ялгышлык эшләргә ай куркам ялгышлык эшләргә Дуслар, сез TMTV каналын карыйсыз. Без Айгөл һәм Эльмир Зиянгировлар клипларны барлауны бергәләп дәвам итәбез. Һәм чираттагы җырчыбызга да күчәбез. Иркенләп утырыгыз, игътибар экраннарга. Сандугачлар ияләшкән су эчәргә миләштән кайгыларым бетәр иде сине күреп сөйләшсәм эх талла ике беләгем нигә талла нигә янна икән минем йөрәгем Яннарыңа барыр идем кыш булып сайрап гына эх талла ике беләгем нигә талла нигә янна икән минем йөрәгем эх талла ике беләгем нигә талла нигә янна икән минем йөрәгем Абиделкәйне кишкәндә җырлыйм эшкә кишкәндә эзләп яна йөрәк җан емискә төшкәндә эх талла ике беләгем нигә талла нигә янна икән минем йөрәгем эх талла ике беләгем нигә талла нигә янна икән минем йөрәгем
Өттер бәлі ортасында салынса, суға салсаң қалқып шығар бізге насып яр болса. Талла, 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 талла ике біләге, неге талла, неге янна икені минем ерреге. Талла, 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 талла ике біләге, неге талла, неге янна икені минем ерреге. Неге талла, неге янна икені минем ерреге. Неге талла, неге янна икені минем ерреге. Дуслар, хит парадыбызның чираттагы позициясына да килеп җиттек ниһаят. Анда Римма Сафиуллина. Шибәрлеге, матур тавышы белән яшьлек тавышын бизәп тора ул безнең, шулай бит? Әлбәттә, шуңа күрә тизрәк сүзне үзенә бирик. Игътибар экраннарга. Матурым, менә сине кочакласам, бүтін кайгыларым юк була да куя.
Кочакласаң, мин күкнең 7нче катына күтәреләм. Кочакласаң, болытлы көн дә шалт аязга әйләнә. Син безнең чираттагы резидентның җырын ятладыңмы әллә ул? Әйе, шундый матур, мәхәббәтле җыр бит. Фәиз Миндубаев. Игътибар экраннарга. Матур сүзләр пышылдыймын, иркәм синең кылакка. Миңа рәхәт, бары синең кочакта. Кочакла мине, кочакла, җаным тизрәк, кочакла. Бар бер тегедәй эримен, җаным синең кочакта. Кочакла мине, кочакла, җаным тизрәк, кочакла. Сигән ярлар, булсын тик күзеңнеке. Минекенә тимәсенә, кирәк түгел читнеке. Кочакла мине, кочакла, җаным тизрәк, кочакла. Бар бер тегедәй эримен, җаным синең кочакта. Әй сөеклем, мине сөеп кочакла. Яшәр идем мәңге синең кайнар назлы кочакта. Кочакла мине, кочакла, җаным тизрәк, кочакла. Бар бер тегедәй эримен, җаным синең кочакта. Кочакла мине, кочакла, җаным тизрәк, кочакла. Бар бер тегедәй эримен, җаным синең кочакта. Җаным тизрәк, кочакла. Мин яратам мәгънәле җырлар тыңларга. Мин яратам шәп, оригиналь клиплар карарга. Матурым, шуңа күрә дә син иң шәп яшьлек тавышы хит парадын алып барасың да инде. Әйе, һәм мин бу эшемне бик яратам. Әйдә, син миңа тагын ниләр яратканын сөйли тор, ә без әлегә чираттагы клипка күчик.
Яшермен назга төріп Хан қызының йөрәгенә юлны тапасыл егет Хан қызы сөю көтә йөрәгем тулы ялкын Сине көтәм шибәр егет йолдызым булып алды Хан қызы сөю көтә йөрәгем тулы ялкын Сине көтәм шибәр егет йолдызым булып алды Kızın mina canıma irek kirek Düşer kuşum bulur idim Sen bulsan mina terek Altın kümüş kirek Tugel kungel küte usparan Ekekti suyu iline Alıp git mini canım Han kızı suyu küte Yüreğim tolu yakın Seni kütem şiber Yegit yıldızım bulup aldı Han kızı suyu küte Yüreğim tolu yakın Seni kütem şiber Yegit yıldızım bulup aldı Sine kütem şiber yegit yıldızım bulup aldı Han kızı da söyu küte yüreğim tolu yakın Sine kütem şiber yegit yıldızım bulup aldı Han kızı da söyu küte yüreğim tolu yakın Sine kütem şiber yegit yıldızım bulup aldı Han kızı da söyu küte yüreğim tolu yakın Sine kütem şiber yegit yıldızım bulup aldı Sine kütem şiber yegit yıldızım bulup aldı Яшьлек тавышы хит парадын бергәләп дәвам итәбез. Биредә Радмир Корбанов. Күпләрегезнең күңеленә хуш килүче җырчы өчен тавышларыгызны кызганмасагыз иде. Ә без сезгә аның клибын тәкъдим итәбез. Gözlerine gene kara Bulmadı bir yaratı Tünler bu yesine uylar Bulmadı bir tonatı Korasin gözlerime Yaratmayayım deyip etmeyine Havalarda kara bulut Şıga kıyaş olduna Zinhar için mine unut Kirek min bitmin sina Korasin gözlerime Yaratmayayım deyip etmeyine Kirek miyim bitmişsin Sileme Hislerimden mina Hislerimden mina
yüragim yorlar Mehabetke aldanar Ko'nglim o'tda yonar Sen bo'lmagach yonimda Ko'rasin ko'zlarimni Yaratmayim deb aytmang Kerakmen deb men senga Suylaman hislaringni menga Hislaringni menga Дусларым, матурларым, һәр җырчының язмышын нәкъ менә сез хәл итәсез. Сезнең тавышлар безнең өчен дә, катнашучыларыбыз өчен дә бик мөһим. tmtv.tatar сайтына кереп, тавыш бирүегезне сорыйбыз. Бүген беренче урынны кем яулады икән, мин әйтәм? Үземнең дә беләсем килә. Алайса, тиз генә бүгенге клипларны искә төшереп алыйк та. Абсолют җиңүчене билгелик. Сау yoluna basam әлі deyip Ойламасқа сені тырышам Ай, сенге күзле соğukқа Esir иттің ерегімні матурғай Кетмесін уйларымнан Нишләргә Қорқам ялғышлық эшләргә Талла, ике біләгім Неге талла, неге яңа икән минем йөрәк Әзіме қабат неге yoğaldı Yazmışım әлі бізді бұлдаdı Құшатла мені, құшатла Жаным тезірек құшатла Бар бір төгідей өремен Жаным сенің құшақта Вакытсыз сөйү көтө йөрәгем тулы ялкын Сине көтәм шибәр егет йолдызым булып балкып Ko'rasin ko'zlarimni Yaratmayim deb aytmang Тәк, матурым, чирата кем әле анда безнең? Анда теге моңлы яшь егетебез. Әллә син Фидан Сахибгәрәев турында сөйлисең ул? Әйе, Фидан исемле егетләр бик талантлы булалар. Алайса, тизрәк клибын карыйк әле.
yürekteki yaralar Yağmur gibi şıldır şıldır akan yaşlar Bu deninde dengizdeki mübeddeler Yanlarıma bilmediğime yüreğime Mılayla bitsin yüreğime hep yana Mila kalırsan suyuge aldala Ömrülükke yürekten yara kalar Jırlar tınlandı, Kliplar qaraldı, barlandı. orunlarını bilgiledik. Demek yaşlik tavışı hit paradı ahırına yakınlaştı. Biz Oygül hem İlmir Ziyangirovlar sizin bilen kilesi şıraşılarga hatlı deyip savgulaşabız. O'zingizni saqlag'iz. TMTV kanali bilan birga qoling'iz. Paka paka.